Татарстан паралимпийшілері Қытайдағы қышқы ойыннардан шетлештірілгеннен соң, қазір альтернатив ярышларға әзірлене. Бұл атнада Ханты-Мансийскіда Россия һәм Беларуси спортшылары үшін паралимпиада уза. Оңа нешік әзірленелер? Хәбәршібіз Рушан Миңнегуловның күнігілерін қарап қайтты. 18 градус салқында күнігілер үшін киртә бола алмай. Қалқулықтардан көтәрілгенде кеш керек, әміне таудан түшкенде біраз еркін соғыш алып та була. Рушан Миңнегулов 2 сәғатлы күнігілеріне қалдырмай. Шул арада тренерларны да сәлемләргә өлгерә. Шаңғы бойынша 2 тапқыр паралимпия чемпионы төп стартқа байлар сабасындағы 5 шақырымлы трассада әзірленген. Бұл орын оңа бик якын. Хәтта Қытайдан қайтуға өгенде, ул беренче эш итеп шаңғысын алып стадионға юнәлә. 3 дня же ехали, 1 день вот на лыжах катались. Қытайға 3 көн бардык, 1 көн шаңғыда шудык, 3 көн велосипедта йөрдек. Олимпия ойыннары трассасын күрдек. Әмма калкулыклар күп түгел, монда күпкә катлаулырак. Рушан 13 yaşında имгәнә. Хәзер шаңгыда сул кулы ярдәмендә шуа. Дөнья кубогы этапларында җиңүләр яулады. Сочида 2 алтын һәм көмеш медаль алды. С одной палкой, как с двумя, не получается. Ты не можешь раскатиться там. Шаңгыда бер таяк белән шуу, 2 таяк белән шууга караганда күпкә кыен. Бер таяк белән даими эшләргә туры килә. 2 таякта шуганда ял итеп алырга була. Татарстан паралимпиячесенең тренеры абыйсы. Аның вакыты булмаганда Рушан дистанциягә бер үзе чыга. Трассада күпләрне узып китә. Когда он еще на их палках катается, мы на двух палках катаемся, еще сложнее. Ул бер таякта шуып та безне 2 таяк белән шуучыларны артта калдыра. Трассадан бик кызу тизлектә бара. Дөнья спорты түрәләренең битарафлыгы сәбәпле җилдә җитез Рушан Миңнегулов Кытайда паралимпия ойыннарында катнашудан шикләштерелде. Ул Италиядә узачак киләсе ойыннарда катнашудан өметен өзмәй. Алай гына да түгел, кабат җиңеп чыгу турында хыяллана. Әлегә осталыгын Ханты-Мансийскидагы ярышларда күрсәтә. У нас там вот 3 гонки будут. Бу ярышларда мин эш узышта катнашам. Барысында да иң югары күрсәткечләргә ирешүне максат иттем. Гадел хөкем иткәндә, якташыбызның бу ярышлардан да кабат җиңеп кайтачагына шик юк. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.